Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbat iyasi bulgan Allah ismi bilen ihtibarıgızga Başkurstan Tatarları Milli Madani Avtonomiyasının nöbetteki programı çıkarılışın takdim etemiz. Assalamu alaikum gaziz imandaşlar. Biz sizni İhlas Meşidi'nin televizyon stüdyasında selamlayız. Büyük İslam muallimi Said Şirazi bulay degen. Aşyavlık tiresinde yüzlögen kişiler bulur hem sıyarlar. Lakin baş buluğu tartışında iki kişi bu aşyavlık tiresine sıyışa olmaz degenler. Azizlerim, bugün baş buluğu tartışı turunda değil, bugün aşyavlık tiresindeki rızık turunda, bizning milli aşlarımız turunda söz baracak. Mine Яңа ел bayramları da uzup gitti. Яңа ел bayramlarından bizim halkımız indi rahatlanıp Яңа ел kanikullarında yol etti. Kimlerdir avulga qaytdı, temni belişler pişirdi, avulda mişler yağıldanın tütünleri Iraklarga taraldı. Mine bizden hazırga sizge takdim ete, siz sahifemiz de avuldan, avul jirinden hem en temli sahife bulur. Bu elbette qabaq rızığına beyli bulur. Qabaq rızığı rivayetlerine qaraganda peygamberler rızığından sanaladır. Biz bu yolda aşçı ustası, sizin de көп tapqırlarını bizden ekranlarda көрген Zühre İslamovaga müracaat ettik. Zühre hanım bizge bu yolu eskitkiş qabaq tutırması pişirip көрсетті. Zühre İslamova'nın kullarında ayrım bir tem, lezzet vardır. Bu rızık sizlerinin ileringizge gem, aşlarınızga tem, canlarınızga rahat, tenleringizge sihat birsin. Hayırlı kеш, hürmetli televizor qaroşçılar. Bugün biz sizin bilen tutturulgan qabaq әзірлeyecekbiz. Qabaqtan bek көп türlü təmli hem faydalı rızıklar әзірлеп bular. Onun en zor faydası составында vitaminler hem karotinның көп buluğunda. Bilugizçe qabaqta D vitamini көп. Ул инде D vitamini үсешне тизләтә, өлкәннәргә организмдагы кальцийны үзләштерергә ярдәм итә. Өстәвенә qabaqta B, C, R, E витаминнары да бар. Алар да шулай ук картаю процессын акрынайта, гәүдә авырлыгында нормада тотырга ярдәм итә. Бүген инде мин бераз алдан әзерләндем. Qabaqны алдан алып килеп куйдым. Быел инде белүгезчә qabaq бик мол оңды. Шулай ук алдык без каз ите, бәрәңге, içine шулай ук салачак берничә кара җимеш, анис, шама белән туз һәм тәмләткечләр. Шулай итеп без qabaqны кисеп алдык, капкач формасында менә шулай иттереп, шуннан соң içindәге эшлеген, төшләрен алдык һәм эшлеген әзерләйбез хәзер. Моның өчен бәрәңгене кузы чикләбеге размерыннан чак кына зуррак итеп турадым. Шулай ук каз итен дә бергә салабыз. Каз итен ваграк итеп турасак, кабагыбыз тизрәк пешәчәк инде, билгеле. Хәзер шушыңарга шома белән туз салабыз. Тузны кем ничек өйрәнгән шулай салырга мөмкин. Шуннан кыр анисы, ул кыр анисы белүгезчә хуш ис бирә. Хуш ис бирә. Теләгән кеше шулай ук лавр яфрагында салырга мөмкин. Менә бу эшлекне шулай яхшылап булгатырга. Гомумән каз итен безнең татар халкы элек-электән кулланган, алардан бәлеш эшлегенә дә салганнар, тутырылган, казларда бик күп итеп пешерелгән. Әгәр дә каз ите алмасагыз, сез шулай ук сарык итендә, сыер итендә куллана аласыз. Кош итен кулланганда инде аны шулай сөяк белән бергә турарга кирәк. Сөягеннән арындырырга кирәкми. Менә безнең эшлегебез әзер. Хәзер без инде аны кабакның içine тутырабыз. Менә шулай яхшылап кына тутырабыз. Тигезләбрәк кенә салабыз.
Кобакның яртысын тутыргач, без инде кара җимешләребезне дә өстибез. Кара җимеш ул ашкылтын тәм бирә, чөнки безнең бит инде кобак ул төшерәк. Менә шул төше тәмен бетерер өчен без инде аңарга берничә кара җимеш тә өстәп җибәрәбез. Һәм яхшылап, тыңгычлап тутырабыз бәрәңге белән итебезне. Хәзер инде бәрәңге тутырганнан соң берәр стакан су салабыз. Кайнаган су салсагыз да ярый, салкын су салсагыз да ярый. Артык су салырга кирәкми, чөнки пешкәндә кабакның үзенең дә суы бүленеп чыга. Кабакны тутыргач, аның менә шу кисеп алган капкачын алабыз да киселгән өлеше белән тәңгәл китереп каплыйбыз. Кабакны тутыргач, аны табага утыртырга кирәк. Ни өчен дисезме? Чөнки кабак пешкәндә аның суты бүленеп чыгарга мөмкин. Һәм ул сут түгелеп акмасын өчен без аны табага утыртабыз. Менә шушлай табага утыртабыз да бу юлы без кабакны чын авыл мишендә пешерәчәкбез. Хәзер без инде аны мичкә куябыз. Авыл мишендә кабакны 2 сәгатькә пешерергә куябыз. Әгәр дә инде сез духовкада пешерсәгез, ул шулай 2 сәгать 200 градус җылытылган духовкага куела. Мишне тумаладык. Безнең тутырылган кабак анда 2 сәгать буена пешәчәк. Әгәр дә инде сез тутырылган кабакны духовкага куйгансыз икән, 200 градуска җылытылган духовкада шулай 2 сәгать пешәчәк. Хәзер мин сезгә тагын кабактан җиңел генә бер рецепт өйрәтәсем килә. Моның өчен шулай кабак кирәк булачак, кибет коймагы һәм берничә теш сарымсак. Кабакны без алдан шулай тозарттым. Кабыгыннан артык вакытта итмәй, артык зурда итмәй, аны вакларга кирәк. Бу бик җиңел үзләштерелә торган ризык, шулай ук файдасы да бик күп. Менә шушындый размерда кабакны тиз генә турыйбыз. Гомумән, хәзер барыбызда туңдыргычлар бар. Туңдыргыч булгач инде мин кабакны кышкылыкка да турап туңдыргычка сакларга куям. Вак итеп турап куелган кабакны дары боткасы пешергәндә салсам бик тәмле була. Һәм дә ашларга да салырга мөмкин. Бәрәңге кыздырганда да кабакны салсаң, ул сусыл һәм тәмле була. Менә шушы рәвештә туралган кабакны без коймак белән бутыйбыз. Вак кына иттереп сарымсакны турайбыз. Һәм тәменчә туз салабыз. Тәменчә туз салабыз да аны бутайбыз. Менә шушы килеп чыккан кабакны, коймак белән буталган коймакны табага салгач, аның өстен фольга белән каплап 15 минут пешерәм. Аннан соң инде йөзе килсен өчен фольгасын салдырып, тагын 15 минутка калдырам. Гомумән, ярты сәгатьтә бу җиңел, файдалы һәм тәмле ризык әзер булачак. Хөрмәтле телевизор караучылар, 2 сәгать вакыт үтүгә безнең тутырылган кабагыбыз пешеп чыкты. Хәзер инде без аны мичтән алып чыгабыз.
Менә шундай хуш исле, матур кабак килеп чыккан безнең. Хәзер кабакның без коплап куйган капкачын соклак белән генә алабыз. Һәм өчен бераз бутап алабыз. Кабакның үзе белән итен бергә бирергә кирәк. Менә шундай хуш исле безнең тутырылган кабак килеп чыкты. Шулай ук иченә салган кара җимешләрен дә һәм әлбәттә инде итен дә бергә бирергә кирәк. Башларыгыз тәмле булсын. Шулай итеп, Зөһрә ханымның пешергән кабак тутырмасы шул кадәр тәмле булды ки, бүтән кешедә дә авыл мишләре юк бит әле өендә. Шәһәр фатирларында аны пешереп була микән? Шексез, шөбһәсез, хәзер һәр фатирда, һәр өйдә заманча җиһазлар бар. Әлбәттә, ул сезгә күптән таныш электродуховкада. Чыннан да, кабакның бәләкәйрәген сайлаганда, шундый ук кабак тутырмасын электр духовкасында да пешереп булыр. Шулай бит? Doğru fikir. Hürmetli tamaşaçılar. Buzayaz ягында şairler bulay digenler. Buzayazga buzau yaz. Demek bu halk mullukta yaşasın. Baylıkta güzel, көркәм hayat geçirsinler diyen mağanaga kile. Aziz millet, ötken atmalarda Buzayaz tübәгендә тагы да bir көркәм вакыйга булды. Buzayazның тарихының тагы да bir якты, бәрәкәтле сәхифәләре ачылды. Олдагы сәхифәбез Бузаяз авылыннан. Бар кешеләр сүзләре матур. Бар шундый кешеләр үзләре матур. Бар шундый кешеләр үзләре дә, сүзләре дә, эшләре дә матур. Бу безнең жан достыбыз, Ихлас мәхәлләсенең дә асас кырылышына хайыр фатихасын бирүче, һәм дә еллар дәвамында юлыбызны яктыртучы Айрат Мөдәррис улы турында сүз бара. Мин бәләкәй чакта әнкәй миңа әйтер иде. Улым, сиңа Ходай бирүдән бәхет бирсен дияр иде. Мин сабыйлыгым белән аңламыйдырым. Ничек инде ул әнкәй? Миңа гына гел бирергәмени? Дип уйлый торганым. Социаль яктан җитешкәч, укыгач, үскәч аңладым әнкәйнең дугасының мәгънәсен һәм көчен. Ул син балам бай бул, көчле бул, гайрәтле бул һәм халкыңа, башкаларга ярдәмче бул, аларга һәр нәрсәңне бир, чөнки бүлешкәндә һәр нәрсә артыр дигән сөйкле пайгамбарыбызның хадис шәрифенә туры килгән фикер икән. Менә бүген Бузаяз халкына, бәлки гаиләләрдә төрле җайсызлыклар булу аркасында тегесе дә, монысы да җитмәү мөмкин. Бүген сезгә ярдәм килә. Бу соклангыч вакыйга. Менә мин дә үз гомеремдә бик күп кешеләр күрдем. Üstlərində kiyimlər yox. Lakin күп kiyimlər күрдем, içində kişiləri yox. Менә бүген шушы балалар kiyimli булсын, lakin içində onun kişisi булсын, мәшһүр булсын, ул ватан, милләт, дин һәм исламият өчен гайрәтле балалар җитешсен дип мин дә дугалар кылмактамын.
Яңа ел бәйрәмнәре алдыннан Бузаяз авылындагы күп балалы гаиләләр Меркурий сәүдә үзәгеннән илаһи бер ярдәм алды. Үзәкнең генераль директоры Айрат Сөләйманов мохтаҗ гаиләләргә бик хисап матур киемнәр алып килгән иде. Некоторые люди говорят, что для благотворительности нужны деньги. Нет, нужно в первую очередь желание, большое сердце и любовь к своему народу. Я с предпринимателями колхозного рынка, торгового центра «Меркурий», «Юлдаш» вместе собираемся, решаем, где оказать помощь. Из своих прибылей выделяем отдельную строку «Помочь людям». Вот мы сейчас заключили договор оказания содействия и сотрудничества с Федерацией инвалидов-колясочников. Это особые люди. Конечно, им нужна помощь, ведь некоторые из них даже не могут с постели встать, самостоятельно покушать, сходить в туалет. Эти люди очень нуждаются. И я считаю, что наш долг социально ориентированных предприятий, малого и среднего бизнеса, быть социально ответственным, оказать помощь ближнему. Я думаю, Аллах воздаст. Кто делится своим материальным благом? Человеку много не надо. Любой человек, кем он ни будь, он может только один раз позавтракать, одеть один костюм, одни ботинки. Поэтому я считаю, что главное это состояние души. Любить не только солнце, не только природу, не только моря, но любить ту землю, где ты родился, где ты можешь чуточку внимания уделить своим ближним, не только своей семье. Раз у тебя семья благополучная, поделись с другими семьями, с другими людьми. Особенное внимание надо уделять, я считаю, детям, подрастающему поколению. И я думаю, это мы дело будем продолжать постоянно, пока живы. Өчен ышка ялгап яшәүчеләр өчен, бигрәк тә балалар өчен сөйләп бетермәслек шатлык булды бу. Яңа куртка, матур пальто, искиткеч хыялдагы күлмәк әкияттә генә була торган хәл. Бу мероприятие турында мәктәптән укытучы хәбәр иткәнне элегрәк. Шуннан кичә сельсоветтан звонить итеп инде әйттеләр. Саат 11-гә клубка балалар белән килергә дип. Мине 3 бала, малаем менә 12 яшьлек Алик, кыз 6 яшьлек Самира, бәләкәсе 2 яшьлек Лейсән. Киемнәр бушка бирәм итеп бик зур шатлык. Зур рәхмәт әйтәсем килә Сулейманов Айрат Мөдәррис улына. Безне күп балалы гаиләләрне поддерживать итә, помощь оказывает итә. Булган елларга да шундый акциялар үтер дип уйлыйбыз инде. Шуны көтеп калабыз. Укыган малайга куртка иде. Зимний куртка булса, бик шат булыр идек. Нык сөендем, шундый нигә безгә ярдәм иткәненә. Минем балалар 4 балам. Зур малайга 12 яшь, средний малайга 11 яшь, кызга 6 яшь, 2 яшь тә 7 айлык балам. Киемнәр бар бу, бөтен балаларга кирәк инде. Особенно кышкы киемнәр инде әйбәт булды. Мин үзем берүзем балаларны үстерәм, карайм, эшләйм. Берсе дә ярдәм итмәй. Үзем тырышам, балаларны карайм, киендерәм. Очень нык сөендем инде, шундый нигә помощка. Шушы көннәрдә мәктәп укучыларына да Меркурийдан бүләкләр тапшырылды. Туган мәктәбенә Айрат Сөләймановның игелекле эшләре бихисап. Мәктәптәге спорт мәйданында хәрби-патриотик клубны да ул җиһазлады. Авыл советы башлыгы Марат Мәҗитов хәстәрлекле авылдашына ихлас рәхмәтле. Бик зур рәхмәт Айрат Мөдәррисовичка. Шундай яңа ел алдыннан бәләкәй балаларга, сабыйларга шундай матур бүләк иткәнгә, өс киеме, аяк киеме, менә бүләк ителә бит инде Алла бирсә, менә бу мероприятиедән соң. Шуңа гомумән Айрат Мөдәррисович авыл өчен бик күп эшләр эшли. Сельсовет өчен дә, бөтен халыклар өчен дә нинди генә мероприятие үтмәсә, Айрат Мөдәррисович үтмәй. Шуңа күрә бик зур рәхмәт Айрат Мөдәррисовичка. Без горурланабыз, то, что ул бездә бар.
Hürmetli televizor караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Без сезнең белән иң изге теләкләрдә хушлашабыз. Халкыбызның бәхетле, сөю, сәгадәт, җәвһәрле мөхәббәт эчендә яшәүләрен теләп, халкыбызның күңле икмәктә генә түгел, халкыбызның күңле хикмәттә булсын дип дугалар кылмактабыз.